Исәнмесез, саумысыз дуслар. Мин Назлыгай Сунгатова, siz шоу-biz тапшыруын карыйсыз. Bu елгы көз якты кояшы, җылы көннәре, кыскасы әбиләр чагы белән истә калачак. Ә менә өегездә дә шулай ямьле, якты булуын теләсәгез, электроцентр кибетенә килә аласыз. Биредә затлы, сыйфатлы люстралар, электр җиһазлары һәм башка бик күп кирәк-яраклар табырга була. Без дә бүген әлеге кибеттә һәм сүз уңаеннан Ризат белән Зинира да безнең белән бергә булачаклар. Әйдәгез кибеткә үтик. Ризат белән Зинира да килеп җитте. Эшәмәгать традицион рәвештә тапшыру барышында бирә торган сорау ничек хәлләр? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бара тәртиптә. Кибеткә кергә өлгермәделәр. Зинираны шундук монда кушып та алдылар. Кем бу янәшәңдә? Benim dostum. Эше мәхәббәте Аю-Аюевич. Ну бу Аю белән сез инде таныштыр, чөнки белүемчә электроцентр кибетендә булгансыз. Булдык, без айга бер тапкыр булып торабыз, чөнки нәрсә кирәк булса да шушында барабыз, чөнки туганым дип әйтегез, шушында эшли, Данисман да эшли. Без инде теге сәхнә өлкәсендә эшләгәч, ут белән дә була бит, сәхнә бизәлешендә дип әйтегез, аппаратурага да шушы кибеттән алабыз. Нәрнәме барысына менән алабыз. Бу кибеттән. Зинер инде теге хатын кыз ягыннан килгәндә люстралар, интерьерлар, мин иде күбрәк шул розеткадыр, нәрсәдер, шушы кибеткә киләбез инде. Зинира, менә нәрсә алганың бар бу кибеттә? Конкрет әйдә саныйк әле. Люстралар алдык, түшәмгә шундый кичкенә люстраларны алдык, әйме Ризат? Тагын нәрсәләрне алдык, точный утларны. Лампочкалар, нәрсә бар бөтенесен? Электрга нәрсә керәйне, нәрсә кагыла барысына без бу кибеттән. Мине моннан алып кайтты ул. Югала башлагач име? Коробкада бергә, упакованный. Аю белән бергә. Аю белән бергә. Әйдәгез алайса без сәяхәтне башлап җибәрик. Кузгалдык. Хәерле көннәр, исәнмесез? Менә шундый татар кызлары каршы алалар безне әлеге кибеттә. Мәдәге сәяхәтне башлык. Синде балалар соң булай тору. Исәнмесез? Исәнмесез. Нәрсәләр тәкъдим итәсез безгә? Безнең Ризат белән Зинира өйләрендә ремонтны дәвам итәләр. Нәрсәдән башлап җибәрәбез? Ну, ремонт башлаганда беренче шитеп кабель выбирать итәргә кирәк. Бездә бик зур ассортимент именно кабельгә. Да. Кабель инде бар. Әйе, кабель алган бар. Буш кул белән киләсең дә инде КамАЗыңны төяп чыгып китәсең. Өйгә кадәр китереп бирәләрме? Обязательно. Да, китереп бирәбез. Бик яхшы. Әйдәгез менә бу рәттән башлап җибәрик. Бу тарттырма түшәмнәр өчен лампочкалар, әйме светильниклар аңлавымча. Иптәшләр, менә әйтегез әле, иң беренче булып күзегезгә кайсы ташланды? Ой, барысы да бик матур, Назлыгөл. Ул бит инде һәр стильгә үзенчәлекле мондай лампалар. Бездә, наверное, больше минимализм. Аккуратный гына шундый лишний теге ялтыр-мылтыр булмаган. Ну кемгә ничек ошый бит инде һәр кешенең үз вкусы дип әйтик инде. Менә ремонтка килгәндә дә, мәсәлән, теге без ремонт эшләгәндә дип әйтик инде. Зинер белән сайлай бирәбез менә шулай. Шәп китәбез көне буена. Менә миңа мондый шу. Әйтә юк инде менә мондый кирәк. Аннары абыйлар белән ул менә булай булачак ди. Әйткәләшеп тә китәбез шуннан әйткәләшә торгач, мәйтәм ярар. Миңа ремонт вакытында мәйтәм ату үзең барсында үзең сайла. Миңа ничек дәгән ярый. Миңа өйдә бер диван белән бер телевизор булса, ятып йокларга шул җитә дип. Шуннан ярар инде әкренгә сөйләп биреп, бары Ризат түгел, нишәп хотя бы бер сүз әйтмисең соң син әйдә инде тагын ди. Фикер сорый. Мин теге кайсы гына паралардан сорайм, дуслардан да мәйтәм ремонт вакытында, ой ди, талашып та бетәбез инде ди, шунда ди. Икешәр тапкыр абыйлар абыштырабыз ди, теге матур булмаса ди. Шуңа күрә теге ул кемнең ничек дип әйтик инде, бик авыр нәрсә бу Назыгөл. Мин шуңа күрә әйе дип кенә торам. Ягъни Зинира бөтен социаль Ризат алып кайтып бирә инде. Монсын. Әйдәгез менә кайсы беренче чиратта күзгә ташлана? Менә бу өстә алсу бар. Барби дом өчен инде. Ул кызлар инде берәр әйме балалар бүлмәсенә куярга була инде. Менә нинди генә юк, дөрестән дә сарысы да бар. Алла, кызыллары да бар, бартысы да бар. Сезнең өегездә менә нинди тора? Ризат кайсын икән монда безнең? Менә шундыйрак әйе. Әйтәм, бездә минимализм, бездә классика түгел. Классика булганнарга менә ташлылар матур, әйме? Шундый иләргә, частный домнарга бик матур. Менә бу металлика миңа шулай бик ошый, яңа гына күземә төште. Әйе, металликалар бик матур. Әйдә алабыз. Әйдә алмаштырабыз. Алмаштырабыз. Бөтен өйдәге ремонт. Всё, ремонтны ясыйбыз, алмаштырабыз. Ну, менә дөрестән дә әле карыйм, әйме ярты ел сайын, наверное, менә килгән сайын монда яңа ассортимент. Миңа нәрсәсе белән инде бу электроцентр ошый, һәр вакытны монда яңартып торалар. Менә дөрестән дә әле бик яңа әйберләр карап торамын. Шуңа күрә
Ярты ел сайын ремонт эшләсәң дә була. Бүген теге акция эшлиме? Эшне алсаң 4-нчесе бушка дигән. Алабыз аты алабыз. Biz o'zimizning yo'limizni davom etamiz. Hamshiratda bizning shular g'ali konsultant bilan aralashuv. Ildar Bilimsha, esanmisiz? Esanmisiz? Ildar, bizga hozir birozgina sizning kengashingiz kerak bo'lacak, chunki biz hozir выключательlar qaraymiz. Әйе, ярдәм итәме? Aytag'iz, qo'ya borig'a bizga, qo'ysi yoqqa borig'a. Bunda indigna variantlar yo'q, ham eng qizig'i indigna tus palitrasi yo'q. Mening qo'limda bir jihaz, zinir narsa bu. Separator. Rizat. Bu drill. Drill tugul, нәрсә инде? Шуруповерт. Hozir aytag'iz, hozir biz buni qo'llanib bir ishlab olashaq, biz Rizatga bir birim berashakmiz. Aytag'iz, siz anlatib ketdingiz, narsa ishlarga kerak. Bir розетка bizning выключатель vatildi. Аны o'ringa qo'yarga kerak. Шуруповерт. Ayya. Ida remontlari nishik borgani anglashildi endi. Ayya. Zinira tutib turar, Rizat ishli, borisida birga. Молодцы. Менә шулай. Aferin. Birisinden birisi tike konsultantlar işlep biri de esenmisiz? Исәнмесез. Siz kim isminiz ничек була? Исемем Элгиз. Мин монда башлаучы гына менеджер. Стажировка үтәм. Беләсезме, безнең магазинга кергәч, күп гаиләләр югалып калалар. Бу электротовар диңгезендә чынлап та батып калып була. Шуның өчен без бар менеджер. Бу светодиодная лента. Bu нәрсә кайсы бүлмәгә кулланыла, кая куела конкрет әйтегез, менә шуны сөйләгез әле. Төрле бүлмәләргә дә куеп була инде. Сез менә ванныгызны, кухнягызны, спальняларыгызны моторлыйсыгыз килсә, ш ленталар кулланына. Ул Сездә юкмы әле ул? Юк. Менә безнең уйда бар иде, әйме кухняга куярга Rizat. Менә бүген пожай алып кайтып китербез Алла бирсә. Тем более бүген скидка белән бирәбез иделәр безгә. Ну, кибетне ничек мактыйсыз инде бүген? Шуңа Тырышабыз инде. Ой, нинди генә. Кара ничек нинди генә төсләре яный менә космос шикелле, космос полный. Нинди төсне тәкъдим итәр идегез? Без беләсезме, урысча әйтелә нейтральный белый цвет дип. Ул самый распространенный төс һәм бөтен кешеләргә дә ошый ул. Кайларга куела бу? Димәк, куеп була йокы бүлмәсенә, кухняга куеп була, йокы бүлмәсенә куеп була. Була. Кая куярга була? Кайсына телисез бөтенесе дә куеп була. Йокы бүлмәсендә куя, түшәмгә куеламы, кайча? Түшәмгә дә куела, стеналарга да куела. Ничек күңелегезгә ошый шулай куясыз. Менә диаметрына килгәндә ниндирәкне тәкъдим итәсез? Диаметр дип инде монда юк, анда толщина, профиль куела или же просто ачык килеш куясыз. Менә калынрагын алыргамы, юкарагын алыргамы, нәрсәдән тора ул? Кайда куясыз? Без алга таба китербез мөгаен, люстраларга таба юнәлербез, әйдәгез. Беләсезме, шундый хөрмәтле кунакларны күрер өчен без бик шат. Шуның өчен Arlight компаниясыннан шундый сувенир бүләкләр сезгә. Ике кружка һәм Блокнот. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Сезгә дә шәйшербез сезне искә алып. Сездә инде стажердан директор булырга ясын сезгә алып. Алла бирсә. Шу утлар астында Rizat кайткан шәйшербез Алла бирсә. Arlight. Электроцентр кибетенең иң зәвыклы өлешенә кердек. Монда люстралар сатыла. Зинир, кайсы ошый менә беренче карашка? Барысы да бик матур. Әйтеп киткәнчә, Назлыгөл ул стильгә карап инде. Менә классика икән, классика шундый менә ялтыр ташлар белән, әйме матур. Более уже современный стильгә килсәк инде, заманчарак, ул уже более строгость кирәктер, әйме. Һәр кешенең үз вкусы дип әйтик инде, үзе ничек тели. Миңа монда барысы да бик ошый. Юк, менә хәзер стильләрне бер якка куеп торсак, менә беренче карашка кайсы күзгә ташлана? Менә монысы бик матур. Ну, зур. Зур, әйе. У йортка. Матурлар, йортка менә зур, әйе, менә монысы бик матур. Хәзер бит шундый асылынып торганнарны менә, ну, күбрәк инде шулай мактыйлар, асылынып торганнар күбрәк стильдә хәзер. Сезнең өйегездә нинди тора? Менә мин карыйм, монда юк, хотя без моннан алган идек. Безнең менә бүлмәдә шундый асылынып тора торган ике зур карават өстендә ак. Шушы бүлмәдә алган идек, әлегә юк, күренми ул.
Әйтеп беләсеңме ни эшлибез? Хәзер бер люстра сайлыйбыз да, һәм әлеге репортажның шушы өлешен мин Ризатка күрсәтермен. Һәм 8 мартка озак калмады. Гомумән 8 мартка электролюстра яхшы бүләкме, юкмы? Хатын-кыз өчен. Әлбәттә нишләп инде. Бик шат булыр идек. Әйтеп төртеп күрсәт, иң кыйбатлысын. Ай, иң кыйммәтлесе. Юк инде миңа андай теге кыйммәтле дип кирәк түгел. Белмим. Бәлки менә шушысындыр, бәлки шушысындыр. Бәлки тегесендер. Барысы да ошый. Барысы да ошый, бик матур, затлы, дөрестән дә без әйтәм бит инде, бөтен люстраларны, бөтен квартирага без шушыннан алдык. Шуңа күрә мин берсен алып, берсен куеп әйтә алмыйм. Һәр кешенең үз вкусы дип әйтик инде. Расскажите, пожалуйста, вот на что в первую очередь нужно обращать при покупке? Ну, при покупке нужно обращать в первую очередь это на качество. Качество у нас люстр есть среднего, есть высокого. Также оно опирается на ценовую категорию. Бренды у нас есть российские и также есть зарубежные. Здесь в этом зале у нас представлена Чехия, Италия, Испания. Также есть классический стиль, как вот здесь вот видите, и современный стиль. Ну, что самое популярное? Какие производители больше покупают? Больше покупают современное, то, что сейчас у нас люди современные, и они больше опираются вот на это все. А кто делает стиль более классический, то они уже опираются на классику современную. А что помимо этого? Свет, количество лампочек, да. Ну, свет играет важную роль в нашей квартире. Мы опираемся на освещение, то есть нужно знать высоту потолков, площадь помещения, и тогда мы уже высчитываем освещение и подбираем ту люстру, которая больше подойдет и по свету, и по интерьеру. Отлично. И такой, знаете, вопрос, более, наверное, личный. Как думаете, люстру также муж с женой должны выбирать вместе? Вот Зинира пока одна у нас тут стоит. Ну да, конечно, нужно подбирать с мужем, чтобы там не было, вот тебе она нравится, а мне нет. Нужно, чтобы было... Выключи. Выключи, мне это не нравится. Нужно подбирать все-таки вместе. Вы же будете вместе жить в этой квартире. Да. И насколько я знаю, вот в этом отделе у вас представлен настоящий эксклюзив. Давайте пройдемся, посмотрим. Но тут для настоящих ценителей, скорее всего, да, изыска, красоты. Потрясающе. Расскажите, пожалуйста, вот что у вас тут представлено? Здесь у нас представлены зеркала итальянских дизайнеров, также мебель, это женские уголки, ну и интерьер, дополнение к интерьеру. Все, Зинира для себя присмотрела, да, самое лучшее присмотрела. Ризат, Зинира, нинди яңалыкларыгыз бар? Күндә яңалык, көн туса, нәрсә яңалыкка килгәндә, бер кызыбыз Айгизә укырга китте бит инде 1нче класска. Ходайга тапшырып, кичләрен дәрес хәзерләтәбез. Мәктәп программасы искә алабыз, бергә-берне кушырга өйрәнәбез, хәрефләр, саннар, теге кушып укырга өйрәнәбез, диктант яздырам әле менә үземә дә кызык укытучы шикелле. Ну, сез ниндирәк укытучыларсың? Ризат безнең сабырлырак, наверное. Түземлек җитми. Син усалракмы? Таләпчәнрәк күбрәк, наверное. Усалрак түгел. Барыбер кыз кеше бит инде, таләпчән. Барысы да конкретно булырга тиеш, тиешлечә булырга тиеш, әйме? Мин инде кызым әйтәм, әгәр дә без уку бетерсәк менә моны, мәктәптән алганда мин сиңа бер тәмле ибер алам дим. Ой, дип сөенеп, шулай җайлаштыра беләм инде, майлаштыра беләм. Макдональдска барып, әйтегесе монсын алып. Без бит инде теге гастроль тормышында яшәгәч көз көне очып китәйек, май аенда кайтып керәйек, быел менә бик очып китеп булмый бит әле. Үзегез беләсез, безнең инде менә Татарстанда программабыз бетте, безнең гастрольләр инде январьдан майга кадәр Татарстан, инде сентябрьдан декабрьгә кадәр безнең Башкортстан, Себер, чит өлкәләр дип әйтик инде. Менә Башкортстанда гастрольләр булырга тиеш, кызганыч, менә ярамый диләр бит инде. Шуңа күрә әле менә бик очып китеп булмый, бүгенге көндә әле өйдә балага дәрес хәзерләтеп, шушы өлкәдә эшлибез инде күбрәк менә.
Мен монда күреп торам, монда гаилә, иҗат, бөтенесе шулай бөтенесе бергә үрелеп баралар. Әйтегез, башта бала темасын дәвам итәбез. Менә Айгизәнне мин TikTokта күрдем. Кайсы якка тартканы сизелә монда иҗади гаиләдә, әлбәттә иҗади бала. Ничек уйлыйсыз, тормышын алга таба музыка белән бәйләрме икән? Бәлки, Назлыгөл, чөнки ул җырларга да ярата, биргә дә ярата. Менә аңа шундый кызык. Мин читтән генә карап торам. Теге организатор шикелле ул менә уже кукаларын тезеп куеп, әйдәгез балалар, хәзер шулай җырлыйбыз, бийбез, әле укытучы ролендә уйный кукалары белән инде. Шуңа күрә бәлки инде икебез дә иҗатны яратабыз, икебез дә бит инде сәнгать кешеләре, бәлки Айгизәдә безнең юлдан бар. Без теге юк дип әйтмәбез инде, бала үзен ничектеләр шулай булсын. Күңеленә ничек хуш килә инде теге ничектер көчләп тә түгел, бәлки Алла бирсә. Без пенсия яшендә җиткәч, пенсия белән бабай булгач, әти, нишләп сез менә миннән җыр әйтмәдегез дип безгә зарлана торган булмасын, үзе юлын үзе сайласын. Күңеле ничек теле инде. Гомумән капма каршы профессияны сайласам, менә мин полицейский булам дисә. Булсын, әгәр дә ул эштән аңа рәхәт икән, рәхәтлеге ала икән, бәхетле икән, булсын. Полицейский булсын. Полицейский кирәк инде. Тәртип сакчысы. Менә сез үзегез хәзер концертларга күчеп кернәп кенә, хәзер бит безнең җырчылар бизнесменнарга әйләнеп бетләр. Сез моңа ничек карыйсыз һәм гомумән ничегрәк сезнең бүлкәдә? Назлыгөл менә күрәсең бит инде шундый теге авыр дип тә әйтеп булмый инде. Но җиңел түгел менә шушы периодка эләктек, шушы пандемия вакытында кем ничек булдырала? Бер кемгә дә каршы чыгып булмый. Кем ничек һәр кешенең бит инде баласы бар, аны ашатырга кирәк, гаиләсе бар, карарга кирәк. Шул ук вакытна иҗатны да туктатырга ярамый, клипларын, җырларын эшләтеп торырга кирәк. Кем ничек булдырала? Без теге бер нәрсәгә дә каршы карайбыз, теге кем ничек эшли ала, дөрестән дә эшләсен, аны бөтен кеше әйтеп тә эшли дә алмый әле. Без үзебез инде теге сорыйлар сез ди, берәр нинди бизнесмен ашмадыгызмы, эшләмәдегезме? Без теге сөйлик бит инде клипларның спонсорлары кем? Әти-әни һәм абзардагы икәүгез дип. Без инде шул авылдан әллә кая китмәдек. Мартның башында уртасында кайтып киттек. Бер ай тордык Башкортстанда, бер ай Сабада дигәндә инде, бер ай Карайдилдә, Хәлилдә. Нәрсәләр үчтегез? Без икешәр бәләкәй үгезләр алдык Сабага да, Башкортстанга да. Теге кеше әйтәләр безгә концертта инде. Үгез алып бирдем дип әйтәсең, аны бит үстерергә кирәк диләр инде. Ашатырына кирәк. Ашатырына җәйбуе әзерләдек. Димәк, терлекчелек белән шөгыльләнәсез. Без инде икебез дә теге гади авыл баласы дип әйтик инде. Бары нәрсә әйтсәм дә күңел авылга тарта. Авылда да рәхәт дип әйтеп булмый, анда эшләргә кирәк. Но шушы теге пандемия дип әйтик инде үзенекен күрсәтте. Андый монда югалып калмыйбыз икән. Зинер белән мәш китереп авылда торып яши алабыз икән. Эшлибез. Һәм күпләрдән ишеттем, фатирда бикләнеп яту бик авыр дип, күпләр йорт турында хыяллана башладылар. Сездә ничек, яисә авыл гынамы? Хыялланабыз теге, но yorганыңа карап аягың сузасың ди, әле бүгенге секундда аның турында хыялда гына инде. Ну, без инде ничек дип әйтик, теге Саба якын бит инде бары, Сабага кайтып киләбез инде, шуннан дус бар, әйберләр Ул менә ул бит әле йорт белән азыгы беләсең, өйдә генә торсаң ул уңайлылар, җайлар. Ә бина гастрольдә булганда без бит инде ничәшәр көнгә чыгып китәйбек. Фатирны барыбер бикләп чыгып китәргә уңайлырак. Ә йортны инде теге утын суын барысында карап торырга кирәк, аны кыш көне карын көрәп торырга кирәк. Үзең өйдә булмаганда ул бит андай мөмкинчелек булмый. Шуңа күрә без әле яшьләр Алла бирсә барсы да булыр. Менә үгезләрне сатабыз да алабыз. Бер йортны чыгарбыз дигән әйме. Җәмәгать, хәзер бит инде Башкортстанда да шикләүләр кертә башладылар. Гомумән алга таба нәрсә буласын белмибез. Сезнең менә бу чакта планнарыгыз нинди? Ай Алла. Авыр сорау инде дөресен әйткәндә, нишләргә дә белмисең дигәндәй, ике кулыбыз бар, ике аягыбыз бар. Эшләрбез инде берәр мин теге һәрвакытта безгә әйтәләр, менә артистның гомере кыска диләр бит инде теге, менә популярлыгыбыз бетсә, нишләсез дип әйе. Мин теге бердә борчылмыйм, без икебездәген теге ничек дип әйтим, мактанып әйтү булмасын, эштән куркып тормыйбыз. Кая алалар шунда эшкә керәбез инде бүгенге секундә. Нишлибез концертлар булмаса, эшлибез, тапшырулар төшерәбез, яңа җырлар эшлибез, бары өметләнәбез, туйлар, юбилейлар, шуңа күрә. Иҗатта шулай кайныйбыз дигән. Дуслар, Рамазановлар гаиләсе белән электроцентр кибетен аркылыга буйга йөреп чыктык. Инде шу шурында акрынлап кына өйгә таба да юл тотарбыз. Кайтык, ардырды. Кибетләрегез бик зур икән, Мират. Бер генә кибет мәллә тагын бармы сезнең бүтән җирләрдә? Бу безнең үзәк магазин. Тагын моннан башка безнең Чистопольский 16/15 һәм Проспект Победа 230-нчы йортта тагын кибетләребез бар. Тагын да үзебезнең магазинда
күрербез дип көтеп калабыз. Безне концертта көтәбез. Менә шулай җәмәгать, килегез электроцентр кибетләренә, өйләрегезгә кирәк булган җиһазларны сатып алыгыз һәм бәлкем әле Рамазановлар гаиләсендә очратырсыз. Саулашабыз. Исән сау булыгыз.